Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hürmetli tamaşaçılar, Hızır TV telekanalında hayırlı saatte tapşırı öz işin başlap jibere. Sizning bilen min Резида Саляхова. Bugün stüdyomuzda qonaqda Aygül Mendiyarova. Hızır TV telekanalın daimi ravishda qarab bargan tamaşaçılarыбыз endi аны hech shiksiz tanib algandır. Ул bizning kollegamiz. Kanalımızda ekiyetler ile hem mingda bir xazina tapşırığının olib boruvchisi. Aygül, assalomu alaykum. Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Biz seni ko'rishimizga bek shodmiz. Sen har vaqt yilmayib turasың. Senga yilmayu bek kelishadi. Tomoshachilarimiz da seni o'zine jalb etib turadigan olib boruvchi deb tilga oladi. Seni bek yaratib qaraylar, subhanallah. Rahmat. Mana aytali, yilmayib turgan narsa yordam etadi senga turmushda? Elbette yılmayıp dururga indi benim hıyallarım, maksatlarga ışanularım. Менә шулар indi мен һәр вакыт yılmayam. Шуларны искә алам да, минем шулар була дип, һәм шулар чынга аша. Менә шулай. Демәк, бүгенге көндә бөтен хыялларың әлегә тормышка ашып бара. Әйе, Аллага шөкер. Син менә шушындый Хызыр ТВ телеканалының алып баручысы булырмын, тапшырулар алып барырмын дигән уйлар килгәне бар идеме башыңа? Шын дөресен генә әйткәндә, мин һәр вакыт Россия 1 телеканалындагы Спокойной ночи, малыши дигән тапшыруны алып карап бара идем. Һәм инде андагы алып баручы Оксана Федорова миңа бик каты ошый иде. Аның балалар белән аралашулары, аның киенгән киемнәре, аның матурлыгы мине игътибарсыз калдырмый иде ул. Һәм инде шул вакытны минем башыма шундый уй килде. Мин дә менә үскәч Оксана Федорова кебек балалар белән берәр нинди булса да тапшыру алып барсам иде дип теләгән идем мин анда. Һәм инде менә нишләптер бу минем хыялым чынга ашты. Аллага шөкер. Аллаһ Тәгалә ризалыгы белән чынга ашкан ярый. Менә балалар белән эшләү авырмы? Кыйммәтләре бармы аның? Балалар белән эшләүнең авырлыгын мин күрмим, чөнки мин үзем бала күңелле, хыяллы, мин күктә очып йөрим, чөнки анда шундый рәхәт. Балалар белән дә күктә дә, хыялларда да. Шуңа миңа бер авырлыгы да юк. Балалар белән мин балалар дөньясына тиз кирип китәм. Һәм инде миңа алар белән җайлы. Олылар белән эшләүне чагыштырганда аермалары бармы? Бар. Олылар белән инде менә әйтәм бит, балалар белән бер дөньядасың, хыялый дөньясында. Инде олылар белән миңа күктән җиргә төшәргә кирәк. Миңа әйтәләр, Айгөл, бераз җитдирәк була әле дип. Мин инде барыбер миңа менә олылар эшенә олылар эшендә миңа авыррак дип әйтсәм дөресрәк булыр. Балалар белән җиңел миңа. Димәк, алар белән армыйсың инде. Аларның тавышларыннан, аларның уйнауларыннан бер туктаусыз. Юк, арымыйм, чөнки арыйсың ул кайчан. Менә эшеңне яратсаң, эшеңне яратып бирелеп эшләсәң, син энергияны биреп эшләсәң, инде ул сиңа яхшы энергия кайта. Һәм инде син анда арымыйсың. Арыйсың, ул рәхәт ару була. Инде менә эшеңне яратмыйм дип, минем анда барасы килми, эшлисе килми дип эшләсәң, инде сиңа хәлең дә бетә, энергияң дә бетә, начар энергия сиңа килеп кенә тора инде. Менә ансы инде мин алай итәргә тырышмыйм. Менә шулай. Әйе. Була шундый вакытлар саклыйсы килә менә энергияны. Чөнки балалар белән эшләгәндә барыбер чыга бит инде. Ул дөрес түгел. Мин алай эшләргә тырышмыйм инде. Барыбер яратып, бирелеп, һәр вакыт эшләргә тырышам. Тапшыру төшергәндә иң кызыклы мизгелләр гадәттәге камера артында, эфир артында кала шулай. Менә әйдә исеңә төшер әле, нинди кызыклы мизгелләр, көлкеле мизгелләр булды тапшырулар төшергәндә. Минем инде кайсы бер сүзләр һәр вакыт дөрес килеп чыкмыйлар алар. Шуннан инде без көлә башлыйбыз, туктыйбыз димен. Һәм инде балалар да алар бит инде аралар. Бер дубль, ике дубль төшерәбез дә инде. Булдымы? Все булдымы? Диләр дә инде аннары рәхәтләнеп идәнгә яталар да ял итәләр. Алар артыннан без ял итәбез, шулай итеп. Менә шундый кызыклы әйберләр бик күп инде. Кадр һәр нәрсәдән кызык табучы кеше багай, шулаймы? Бармак күрсәтсәң көлә торган. Юк, бармак күрсәтсәләр көлмим.
келесің. Шулай, қыз кіші кіріп яшәргә тиеш. Шулай инде, шулай. Әйе, молодец, шулай яшәргә язсын, һәр нәрсәгә куанып, һәр нәрсәдә рәхәтлек табып, позитив булып яшәүгә ни җитә. Елмайып яшәсәк, ул картаймыйбыз да. Тәрбия әти-әнидән генә торамы? Әлбәттә, тәрбия күпчелек очракта әти-әнидән тора. Һәм инде аның белән бер рәттән дуслар һәм инде баладан да ул тора. Тәртипле бала беренче чиратта нинди була? Тәртип ул бит инде әти-әнидән килә. Менә шул. Тәртипле гаилә булса, инде бала да тәртипле була, минемчә. Яңа эшне нинди сүздән башлыйсың? Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип. Һәрбер эшемне. Хөрмәтле тамашачылар, хәерле сәгатьтә тапшыруында кунакта бүген минем коллегам, Хызур ТВ телеканалының алып баручысы, шат күңелле елмаеп торучы Айгөл Миндиярова. Айгөл, менә туганнарың, дусларың синең әлеге эшеңне ничек бәяли? Без сине күрдек, телевизордан сине күрдек, карап торабыз дип телевизор экраннарын фотога төшереп җибәрәләрме? Әйе, әлбәттә җибәрәләр, дусларым да, әти-әниме инде үзем дә җибәрәм. Менә шул сәгатьтә карагыз мине, мин анда булам дип. Мин бит инде шулардан горурланып та китәм. Менә мин шул сезнең кызыгыз шундый дип. Әйе, әтиң ничек горурлана сине телевизордан күреп? Шулай. Һәм инде дуслар да фотолар җибәрәләр. Менә Айгөл, алар да горурланалар инде минем белән таныш булган өчен. Мин дә инде тагы да үземне горурландырам. Шуңа бар, шактый язалар. Яхшы. Айгөл, үзең алып бара торган тапшырулар турында сөйләп кит әле. Менә 1001 хәзинә тапшыруы турында, әкиятләр иле тапшыруы турында. 1001 хәзинә тапшыруында инде без балаларга яңа мәгълүматлар әйтәбез, сөйлибез. Бу тапшыруда инде без аларны ислам дөньясындагы ачышлар белән таныштырабыз. Без алар белән төрле күнегүләрдә эшләп алабыз, уйныйбыз да, мәгълүматлар гына түгел, һәм анда уеннар да бар. Без уенчыклар да тегәбез, үсемлекләр үстерәбез. Менә шундый һәм башкалар. Әкиятләр иле тапшыруында? Әкиятләр иле тапшыруында инде ул менә «Спокойной ночи, малыши» тапшыруы кебек төшерелгән инде ул безнең принцип белән. Уенчыклар белән сөйләшеп утырасыңмы? Анда юк, уенчыклар белән түгел. Мин инде анда балаларга сөйлеймен. Таныштырам менә нинди әкият булачак безнең. Нинди мультик булачагын. Шуның белән таныштырып үтәм инде аларны. Ул да бик кызык тапшыру инде. Бу менә минем әйткән идем, сөйләгән идем, «Спокойной ночи, малыши» кебек менә шундый тапшыру булса иде. Менә инде минем хыялым. Мин бәйнә сорап утырганга аптырама, мин аны тамашачылар өчен сорыйм. Мин бу тапшыруларны үземнең караганым бар. Бу тамашачыларны шушы тапшыруларны карарга өндәү. Әйе. Шуңа күрә, кадерле дуслар, карагыз, балаларыгызга күрсәтегез шушы искиткеч тапшыруларны. Әйе, дөрес. Әйт әле, Айгөл, син менә көлеп торасың да, әйме? Үз-үзеңә таләпчәнме син? Әйе, мин үземә бик тә таләпчән. Эшемдә дә шулай ук. Һәм инде физик нагрузкаларда мин эшләргә тырышам, үземне формада тотырга. Чөнки без бит инде халык белән эшлибез, телевизордан матур күренергә тиешбез. Һәм инде шуңа мин ашауны да бик Аңга да синең бик игътибарлы. Әйе, ашауга да бик игътибарлы. Хәзер ПП дигән бик модный сүз бар. Коктейльләрдә эчеп алам мин. Димәк, син дөрес тукланы яклы. Әйе, йөгерәм, коктейльләрдә эчәм, барысы да бар. Шулай. Бик яхшы. Сәламәт тәндә, сәламәт акыл дигән. Әйе. Күрә, сәламәт булырга язсын. Әйт әле, менә үзеңне әйткәнемчә инде алып баручы буларак бик ярата тамашачыларыбыз. Синең өчен алып баручылар арасында үрнәк булырлык алып баручылар бармы? Алып баручы юк. Рәхмәт. Сез. Алда алса сез. Миңа ошый рус актрисасы Анна Снаткина. Ой, үземә дә бик ошый. Шулаймы? Әйе. Татьяна Денина мин бик яратып караган. Әйе, мин дә шулай. Мин аны һәр вакыт менә ул миңа үрнәк.
Һәр вакыт ул менә шулай ук үз өстендә эшли, ул менә эшенә бик тә таләпчән, ул ашауны да менә мин белмим инде, ул миңа бик каты ошый, ул минем өчен үрнәк. Айгөл, без кыска гына пауза ясап алыйк, бераздан дәвам итәрбез. Даими сәхифәбезнең темасы бүген садака. Садака, хәер, Аллаһ Тәгалә ризалыгы хакына кемгәдер нәрсәдер бирүне аңлата. Үзе теләп биргән садака мөселманнарны җәһәннәм утыннан саклый. Ислам безне башкаларга үз мөлкеңнән өлеш чыгарырга өйрәтә. Кешегә хәер биргәннән соң үзеңә берни дә калмас дип куркасы юк. Чөнки Аллаһ Тәгалә үзе тукландыра һәм яшәешебезгә җитәрлек акча эшли алуыбыз бары тик аңа гына бәйле. Садаканы акчалата, әйбер яки хезмәт рәвешендә бирергә, әйберне аның бәясеннән арзанрак итеп сатарга яки сатучыга бәясеннән артыграк түләргә мөмкин. Кайбер гамәлләр садака белән тиңләштерелә. Мәсәлән, үз гаиләңә милегеңне тоту, кешеләргә яки транспортка комачаулап, юлда яткан әйберне читкә алып кую һәм башкалар. Садаканы хәләл юл белән эшләп алган малдан бирергә кирәк. Хәер итеп, начар әйберләрне бирергә ярамый. Хөрмәтле тамашачылар, хәерле сәгатьтә тапшыруында кунакта бүген минем коллега Хызур ТВ телеканалының алып баручысы Айгөл Минзиярова. Айгөл, көнең ничек башланып китә, сөйлә әле. Көнем мин торам, бисмилла әйтеп, аннары инде мин беренче очракта көн җылы булса, мин йөгерергә чыгам. Аятел Курсине укыймын да, йөгерергә чыгып китәм. Менә шулай. Башланып китә иртәләрем. Ярар. Иртәнге аш ашап тормыйсыңмы әллә син? Аннары йөгереп килгәч ашыймын ансын. Яхшы. Һәм иң мөһиме, син елмаеп каршы аласың. Әлбәттә, мин инде штораларны ачып куям да, менә кояш булса инде мин шат. Яңгыр булса да шат. Һәр вакыт шат. Шуннан да табигатьнең начар һава торышы юк диләр. Юк. Айгөл, синең тагын берәр яңа һөнәр үзләштерәсең киләме? Яңа һөнәр мин инде Һөнәрең буенча кем әле син? Мин җырчы. Мин Салават абый Фатхетдиновның факультетында укып чыктым. Һәм инде аның төркемендә әлеге вакытта эшлимен. Менә шулай. Инде яңа һөнәр дип әйткәндә, мин массаж эшләргә әле өйрәнәм. Ринат Гайфутдиновта дәресләр алам. Өлкәннәргәме, балаларгамы? Өлкәннәргә. Менә шулай. Төрле мешоклар белән дә, теге баллар белән, шундай расслабляющий массажлар эшләргә мин бик яратам. Бу үзең өчен генәме, әллә бу кесеп булачакмы киләчәктә? Бу үзем өчен генә. Бу үзем өчен генә. Ират өчен 70 төрле һөнәр дә аз диләр. Хатын-кыз өчен дә шулай. Хатын-кыз бар нәрсәне дә белергә тиеш. Ашарга да тәмле пешерергә тиеш ул. Тек. Пешерә беләсең, димәк? Пешерергә яратасыңмы? Юк. Пешерергә яратмыйм. Но пешерә башласам, мин аны тәмле итеп, бар яратуымны биреп эшләргә тырышам. Менә шулай. Синең өчен белем чыганагы Ул китап. Иң яхшы бүләк ул Чын күңелеңнән бүләк ителгән бүләк. Кәефеңне нәрсә бозарга мөмкин? Яман сүзләр. Начар эмоциялар. Чөнки мин үзем эмоциональ кеше, хисле кеше. Шуңа күрә мин беренче очракта хисләргә, эмоцияларга карыймын кешенең. Шуңарда минем шулай.
Сәхифәбез барышында син мин хисле кеше, хисләр белән эш итәм дидең. Ул сиңа комачауламыймы тормышта? Менә кай вакытта бит акыл белән дә эш итәргә кирәк кебек. Әлбәттә шулай. Белмим, миңа комачауламый. Юкмы, андый кыенлыклар белән очрашканың юк. Ярар. Димәк, син һәр вакыт хис белән, йөрәк белән эшләйсең. Хисләр белән яшим, әлбәттә, инде кирәк вакытта акылны да эшкә җигәм. Менә шулай. Анысы әйбәт. Димәк, син шул кирәк вакытны аңлап ала беләсең. Әлбәттә. Тәк хисләрем туктап торыгыз. Хисләрдән китүе бераз авыррак инде. Шулай да. Яхшы. Димәк, син йөрәк кушканча яшисең. Айгөл, синең әбиләр, бабайлар турында, нәнәйләрең турында искиткеч матур җырың, клипларың бар. Сөйлә әле әби бабайларың турында. Мин әбиемне, дәвәтиемне бездә инде Башкирияда нәнәй дип йөртәләр. Нәнәемне, дәвәтиемне мин бик яратам. Алар Аллага шөкер исән саулар. Һәм инде өйгә кайткач та инде аларга күчтәнәчләр тәмле алып, аларга беренче очракта керергә тырышам. Шулай минем Белки чактан ук шундый хыялым бар иде. Менә инде минем беренче җырларым алар дәвәти турында, нәнәй турында була дигән. Алар матур була, шундый бөтенсе шаккатып торачак дигән идем. Шулай булды да. Менә шулай без анда минем нәнәем турында да роликларга кидереп, әбиләрнең дә настроениялары булсын диеп, менә алар да күңелләре булсын диеп без шундый матур клип ясадык. Һәм дәвәти белән дә шулай ук. Клиплар бик күңеллеләр. Клипта үзеңнең дәвәти нәнәйләрең төште. Юк. Анда роликка басырга ризалашмадымы ди? Алар бит инде Башкирияда бар съемкаларда Казанда узды. Инде аларны алып килмәдек инде. Димәк, син Башкортстанның Борай районыннан мәле? Хәмдүнә Тимергалиева якташы син, әйме? Син район үзәгеннәнме, әллә авылданмы? Район үзәгеннән, Борайның үзеннән. Белки чакта гына без авылда яшәп алдык. Инде аннары районга үзебезнең өебезне төзеп, анда яши башладык. Димәк, бакчагыз бар иде, малларыгыз? Бакча да бар, маллар да бар. Маллар үзебездә юк. Маллар безнең дәвәти белән нәнәйдә. Без инде аларга булышып йөрибез менә шулай. Алар авылда, без үзебез районда. Эш күреп үскән бала инде син алайса. Безне эшне күреп кенә түгел, безне эшкә җигеп үстерделәр. Шуңа күрә барсын да эшне яратып үстек, эштән курыкмыйбыз. Нинди генә эш булса да, без аны башкарабыз. Менә шулай. Куркып тормыйсың инде бер эштән. Куркып тормыйбыз. Инде монда Казанга килгәч, мин инде ирләр эшендә эшләргә ярата идем үзебездә. Монда Казан печән чабуын әйтәсең? Барысында. Әллә утында ярасың? Утында ярайдык, барысында. Инде монда Казанга килгәч, монда шундый кызлар үзләрен карыйлар бит инде алар. Монсын эшләргә ярамый, тегесе ир кеше эшләргә кирәк диләр. Инде шуңа карап мин инде бераз үземә ялкаулыкта керттем. Шуңа күрә ансы да бар. Менә шулай. Ярар. Айгөл, син бүгенге тормышың белән канәгатьме? Әлбәттә, минем бар хыялларым да чынга ашып бара. Тоза исән саубыз. Шуңа күрә мин бик бәхетле. Әлбәттә, шөкрана кылып. Аллага шөкер. Дөньяда нәрсәне үзгәртер идең? Синең кебек хыялыйлар бит инде дөньяны үзгәртергә омтылалар. Белмим, мин үзгәртмәс идем. Бер нәрсәне дә? Юк. Бар нәрсәне дә канәгать? Канәгать. Үз эшемне эшләп, матурлыкка сокланып, шулай яшәргә. Ләкин тормышта дөньяда бит матурлык кына түгел, менә гарип балалар бар, гарип. Менә инде аларны төшенкелектән чыгарырга, аларга елмаюлар бүләк итәргә мин тырышып яшим. Елмаю да садака дигәндер. Әлбәттә. Шуның белән ризамын. Айгөл, әйтәле, менә шулай дини каналда эшләвең синең үзеңә дә йогынты ясыймы? Әлбәттә ясый. Мин инде үзем уразада тотам. Ураза тотам, намазлар укыймын, таравих намазларына йөримен. Чөнки бу таравих намазлары бит инде Рамадан аенда гына була. Һәм инде шундый вакытны мин кулдан төшермәскә тырышам. Һәр вакыт йөримен, укыймын, мин анда шатланып барам мәчетләргә. Чөнки мәчеткә кергән саен шундый яктылык күңелләргә керә. Миңа бик ошый. Менә шулай. Риза булсың. Кабул итсәң. Әти-әниләрең исән саулар, алар шулай Борай районында яшәп яталар инде. Алар да иҗат кешеләреме? Кемнәр алар һөнәрләре буенча? Алар иҗат кешеләре түгел. Шулай да минем әнием яшь вакытында ул җырлаган,
концертларда қойып берген ол. Әмі ләкин аны минем дәвәти белән нәне җибәрмәгәннәр. Җыр юлы белән. Ул инде медик минем, врач. Әтием инде полицейский. Менә шулай. Мин инде үзем медицина ягына да омтылган идем. Полицейский ягына да. Булай барып чыкты мин юлга. Юлга җыр юлына. Менә шулай. Полицейскийга да бармадым, медицинага да бармадым. Шулай. Әтиәнең ничек кабул итсен? Әниең билгеле инде үзенең хыялын Тормышка ашырды. Әйе. Әтиең каршы. Әтием дә шулай ук. Әтием дә шулай ук. Ә менә нәнәең белән дәвәтиең каршы килмәделәрме? Кызларын җибәрмәгәннәр, оныкларын җибәрделәрме? Юк. Алар да бик шат, һәрвакыт алар телевизорны ачып куялар да инде алар бит инде шуңа шатланалар. Менә Айгөлебез дип һәрвакыт җырларны тыңлыйлар. Аларга да бик күңелле булып китә инде шулар. Алар бала-баласы балдан татлы бит инде. Алар риза. Аның өчен бик куаналардыр ярар. Ә сез гаиләдән ничә? Без гаиләдә 3 ел. Минем абыем бар, мин уртанчы кыз, һәм инде минем сеңелкәшем бар, Алсу. Алар нинди һөнәр? Алсуга әле 10 яшь, ул 4нче классны тәмамлады. Абыем 1 яшькә миннән олы. Ул энергетическийда укый. Әлбәттә, сеңлең инде синнән үрнәк алырга тырышадыр. Ул мине шул кадәр көтеп ала инде, ул сагына. Һәрвакыт, "Апа, мин синең белән Казанга барам, каникуллар җиткәч" ди инде, мин ярар. Син аны Казанга алып килеп, сыйлыйсың инде, Казаныбызны күрсәтәсең. Аквапаркларга да йөрибез biz аның белән, аңа ошый инде. Ул бик шат, аның апасы булганга. Әлбәттә. Син аңа дини тәрбия бирергә тырышасыңмы? Әлбәттә, ул без бит инде әйткәнемчә пример аларга. Әти-әни дә менә абый апалар да үрнәк, әйе. Үрнәк. Шуңа күрә ул минем укыганнарны карап тора, апа, мин дә карап торсам ярыймы? Апа, мин дә синең кебек укысам ярыймы дип, ул миңа шундый сораулар бирә. Дугалар беләмсең? Дугалар әле белми. Ул өйрәнер әле, Алла бирсә, Алла теләсә. Айгөл, Уфа якларыннан, Башкортстан якларыннан ни өчен менә Казанга килергә булдың? Ни өчен Уфага түгел? Ни өчен Казан? Чөнки инде монда миңа институт ошады. Монда инде Мәдәният һәм сәнгать институтын тәмамладың. Салават абый Фатхетдиновка минем керәсем килде инде, менә шунда укып чыгасым килде. Һәм инде шуңа монда Казанга омтылдым мин. Һәм моңа мин бик шат. Казанны мин бик яратам. Башкирияга инде сирәк кайтам. Еш кайтып булмый, чөнки монда инде менә сеңлем мине бик сагына дисәң, син дә аларны бик сагынасың. Әйе, сагынам. Бәлки шулай да теге сирәк кенә кайтам инде, чөнки монда эш, көндә эш. Шуңа күрә анда кайтсам да эшлимен, анда әти-әнигә булышам, дәвәтигә, нәнәйгә. Алар белән бергәләшеп мунчалар керәбез, тәмле итеп ашыйбыз, бар эшләрне дә эшлибез, бәрәңге утыртабыз, шүпләр шүплибез. Аннары иесез, аннары аласыз. Аннары кыр җиткәч тәмле итеп бәлеш пешерәсез. Әйе. Эшеңдә, һөнәреңдә синең остазларың кемнәр алар? Менә Салават абый дидең. Салават абый, Римма апа, Ибраһимова. Әйе. Минем Башкирияда да үземнең укытучым бар иде, Нәфизә апа. Менә алар барысы да миңа бик булыштылар. Салават абый инде аның белән эшләгәч инде мин нәрсәләргә өйрәнәм. Үземне кулда тотырга, сәхнәдә югалып калмаска. Һәм инде башкалар. Һәм тәҗрибә тупыйсың. Әйе, тәҗрибә тупыйм, әлбәттә. Шулай ук миңа калса, Салават театрында эшләү сине бик күп кенә шәхесләр белән таныштырган. Әйе, кирәк шәхесләр белән таныштырды. Альфред абый Якшинбетов белән мин танышып киттем. Аңардан мин төрле матур, ул миңа төрле матур җырлар яза. Һәм инде менә бар булган җырларның күбесен ул язды миңа. Риваль Хисматуллин да яза, ул да яза. Мин аның җырлары миңа нишләптер күңелемә якын. Һәм мин аларны яратып башкарам. Менә шулай. Фирзар абый Муртайзин белән Шулай хезмәттәшлек. Әйе. Үзең җыр язып караганың юкмы? Сүзләрен, я көен?
Язып караган бар. Бәлки бик нык яхшы килеп чыкмый уйлыйм. Шуңа күрә кирәк санамыйсың бу эш Юк, белән. юк. Димәк, һәр эшне профессионаллар башкарырга Әйе, тиеш. әлбәттә шулай, әлбәттә шулай. Мгм. Шигырь Ләкин яза шулай да- икән ул шигырь язсын, җырлый икән ул җырласын, башкарсын. Яхшы итеп башкарсын, менә шул. Әйе, тик шулай да эстрадага күз салсак, бик күбесе җырлый да башкара, ягъни автор, башкаручы дигән бик матур сүз килеп чыкты хәзер. Әйе, Үзеңнең репертуарыңда, димәк, күбрәк Альфред абыйның җырлары, халык җырларын да башкарасыңмы? әйе, әлбәттә. Халык җырлары да бар, эстрадный җырлар күбрәк минем. Чөнки без төрле күңелле чараларда катнашабыз, шуңа күрә анда минем җырлар алар шундый энергичныйрак дип әйтсәм дөрес булыр. Менә Кәефне шулай. күтәрә. Әйе, кәефне күтәрә торган. Менә шулай. Яра. Татар халык җырлары да бар, күңелне күтәрә инде. Барыбер дә эстрадный җырлар күбрәк миндә. Хөрмәтле коллега, бик зур рәхмәт бүген безнең тапшыруыбызга килгәнең өчен. Син алып барган тапшыруларга озын гомерләр телибез. Амин. Тамашачысы күп булсын, балаларга, өлкәннәргә файдалы мәгълүматлар таратуыңны дәвам ит. Үзеңнең уңай позитив энергияңны таратуыңны дәвам ит. Уңышлар сиңа һәр башлаган эшеңдә дә. Бик зур рәхмәт үзегезгә чакырганыгыз өчен. Рәхмәт, исән сау бул. Хөрмәтле тамашачылар, бүген хәерле сәгатьтә тапшыруында кунакта Хызур ТВ телеканалында баручы Әкиятләр иле һәм 1001 хәзинә тапшыруының алып баручысы Айгөл Миндиярова булды. Исән сау булыгыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.